إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барчаларыбызны барлыкка китергән һәм һәрвакытта да үзенең нигъмәтләрен безгә биреп торган Аллаһы Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәм дә шөкерләребез булсын. Шулай ук мөмин мөселманнарны җәннәт нигъмәтләре белән шатландырган һәм Аллаһка итагать итмәгәннәрне, Аллаһ кушканны эшләмәгәннәрне, Аллаһ тыйганнардан тыелмаганнарны җәһәннәм газабы белән куркытып иңдерелгән пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә әйткән салават шәрифәләребез һәрвакыт барып торсын. Аллаһ Тәгалә үзебезгә дә пәйгамбәребезне үрнәк иттертеп алып, пәйгамбәребез кылган шикелле изгелекләребезне кылып яшәүләребезне һәммә барчаларыбызга да насыйп әйләсен. Җәмәгать, альхамдулиллаһ, бу бүген иң мөбарәк булган көннәр, бүген ике бәйрәмебез бергә җыелды. Ул да булса Ураза гаете белән изге җомга көне. Әлбәттә, җәмәгать, бүген чын мәгънәсендә бәйрәм, ул шул кеше өчен, кем ай буена ураза тотты. Үзенең әгъзаларын һәм үзенең нәфесен шәһвәтләрдән тыйды. Аллаһы Тәгалә әйткән иде ураза ае хакында, Әййамән мәгъдүдәт, санаулы гына көннәр дигән иде. Менә шушы санаулы көннәр инде үтеп китте. Һәм җәмәгать бүген бәйрәм шул кеше өчен, кем тәравих, төнге яки өстәмә башка намазларны ихлас күңеле белән әҗер-саваплар өмет итеп укыды. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән иде, Мән кама ләйләтәл кадри иманан вә ихтисабан, гуфира ләһу ма тәкаддама мин замбих. Кем Кадер кичәсен намаз уку белән үткәрде, аның үткәндә булган һәммә барча гөнаһлары гафу кылынды, диде. Һәм җәмәгать бүген шул кеше өчен Чын мәгънәсендә бәйрәм, кем үзенең намазларында хошуглы булды. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйтте, Кад әфләхәл муъминун, әлләзинә һум фи салатихим хашиун. Шул мөэминнәр уңышка ирештеләр инде, диеп Аллаһы Тәгалә үткән заманда әйтте, ирешәчәкләр димәде. Шундый мөэминнәр инде уңышка ирештеләр, диеп үткән заманда Аллаһы Тәгалә әйтте, Кемнәр намазларында хошуглы булдылар? Кемнәр намазларын җиренә җиткереп укыдылар, менә шулар инде алар уңышка ирештеләр, диде. Һәм җәмәгать шул кеше өчен дә бүген зур бәйрәм, кем Коръән Кәрим укыды, аны аңларга тырышты һәм аны гамәленә кертергә омтылды. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйтте, Әфәлә ятәдәббәрунәл Куръән? Әллә Коръән Кәримнең аятлары хакында уйламыйлармы, фикерләмиләрме? диде. Аллаһы Тәгалә безгә үзенең иң хәерле булган сүзләрен җиткерде. Ул да булса Коръән Кәрим һәм Коръән Кәримнең һәрбер аятеннән без үзебезгә файдалар алырга тиешбез һәм һәрбер аяте хакында уйлап, фикерләп яшәргә тиешбез. Һәм җәмәгать бүген шул кеше өчен зур шатлык, кем зәкят сәдакаларын бирде, фәкыйрьләрне шатландырды. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйтте: "Иннәлләзинә ятлуна китабаллаһи ва акамус салата ва анфаку мимма разакнахум сирра ва алания ярҗуна тиҗаратан лан табур." Дөреслектә Аллаһның китабын укучылар, намазларын торгызучылар һәм без биргәннән яшереп һәм күрсәтеп өлеш чыгаручылар һич тукталмаучы сәүдәгә өметләнәләр, диде. Һәм җәмәгать бүген шул кеше өчен чын мәгънәсендә зур шатлык, кем изгелек кылуда ярышты һәм Аллаһка якын булды. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вәссабикун әссабикун улаикал мукаррабун". Изгелектә ярышучылар алар Аллаһка якын булучылар, диде. Һәм җәмәгать шул кеше өчен дә бүген бик зур бәйрәм, кемнең гөнаһлары гафу кылынды. Чөнки пәйгамбәребез әйткән иде, кем Рамазан аена кереп тә, гөнаһлары гафу кылынмаган халәттә аны үткәреп җибәрде, шул кешегә кайгы-хәсрәт булсын, дигән иде. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә безнең гөнаһыбызны, хаталарыбызны барчасын да гафу итте икән, шушы Рамазан ае сәбәпле, әлбәттә, моннан да зур шатлык була алмый. Әлбәттә, бу бик зур шатлык, әлбәттә, бу шатлык, әлбәттә, кешегә бик мөһим һәм бу шатлык сәбәпле кеше Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәчәк. Һәм җәмәгать шул кеше өчен бүген зур бәйрәм, зур шатлык, кем тәкъвалык сыйфатына ирешә алды. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйткән иде, Әй иман китергәннәр, сезгә ураза тоту фарыз булынды, башка халыкларга да фарыз булынган кебек, ләгалләкүм тәттәкун, бәлки, шушы ураза сәбәпле тәкъвалык сыйфатына ирешерсез, дигән иде. Шуңа күрә кем дә булса шушы тәкъвалык сыйфатына ирешә алды, ул, әлбәттә, бик бәхетле кеше. Һәм алар хакында Аллаһы Тәгалә әйтте, Иннәл муттәкыйнә фи җәннәти вә уюн. Дөреслектә, тәкъва булучылар, алар җәннәтләрдә һәм чишмәләр янында булырлар, диде. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә шушы сыйфатларга ия булып, Рамазан аен гөнаһларыбыздан гафу кылынган халәттә үткәреп җибәрүләребезне Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсен. Җәмәгать, Рамазан ае ул санаулы гына көннәр иде. Ул ураза тоткан кеше өчен дә үтеп китте, ул ураза тотмаган кеше өчен дә үтеп китте. Изгелек кылучы өчен дә үтеп китте, гөнаһлар кылучы өчен дә ул үтеп китте. Әлбәттә, Рамазан ае үтеп китү белән изге гамәлләр кылу, әлбәттә, тукталмый. Рамазан аеннан соң кем 6 көн Шәүвәл уразасын тота, аны хакында пәйгамбәребез әйтте: "Мән сама Рамадана сумма атба'аху ситтән мин Шәүвәл кана касиями дәһр". Кем Рамазан аеннан соң алты көн ураза тотты, ул ел буена ураза тоткан кебек, диде. Чөнки Аллаһы Тәгалә һәрбер изге гамәлне кимендә ун мәртәбәгә тапкырлый. 30 көн ураза тотсак, ул безнең 300 көн иттертеп кимендә языла. Һәм шуннан соң алты көнне тотсак, анысы өчен 60 көн языла. 360 көн, ягъни бер ел буе без ураза тоткан әҗер-савапка ирешә алабыз, әгәр дәген шушы Шәүвәл айларында тагын алты көн ураза тотсак. Һәм ураза гыйбадәте, әлбәттә, Шәүвәл ае белән төгәлләнми, Рамазан ае белән төгәлләнми. Дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә ураза тота алабыз. Гарәфә көннәрендә, айның өч көнен, урта көннәрендә, әлбәттә, ураза тотырга була. Әлбәттә, җәмәгать, өстәмә намазлар, нәфел намазлар уку, әлбәттә, Рамазан аеннан соң да дәвам итә. Коръән уку, әлбәттә, ул Рамазан ае белән генә чикләнми, Коръән укулар да һәрвакыт ул дәвам ителә. Сәдакалар бирү, башка изге гамәлләр кылу, әлбәттә, Рамазан аеннан соң да дәвам ителергә тиеш. Һәм, җәмәгать, иң мөһиме, ул да булса, ай буе харамнардан тыелдык, Рамазан ае үтеп киткәч тә, харамнардан тыелу тиешле. Шуңа күрә Рамазан ае үтеп китеп, харамнарга керү бу, әлбәттә, дөрес түгел. Харамнардан шулай ук Рамазан аенда да, башка айларда да без тыелып торырга тиешбез. Әлбәттә, җәмәгать, бүгенге көн ул бер яктан бик зур шатлык, чөнки шатланабыз, Аллаһы Тәгалә безгә шундый зур мөмкинчелекне бирде, Рамазан аен бирде, без ураза тотып, изге гамәлләр кылып, аны үткәреп җибәрдек. Ләкин икенче яктан күңелсезлек. Икенче яктан безнең күңелләребездә күңелсезлек хисе бар. Ул да булса Рамазан аен озаттык. Ул да булса Рамазан аен озаттык, нинди хәерле кунак килгән иде, нихәтле күчтәнәчләрен алып килгән иде, һәм без шушы кунакны озаттык. Һәм без белмибез, җәмәгать, киләсе елга без Рамазан аен каршы ала алабызмы, юкмы? Насыйп булырмы безгә барыбызга да Рамазан аен күрү киләсе елга? Таравихларда катнашу, уразалар тоту безгә насыйп булырмы, юкмы? Беребез дә әйтә алмыйбыз. Кемнәрдер өчен быелгы ураза ул соңгы ураза булачак. Шуңа күрә беребез дә әйтә алмый, икенче елга мин яшим, икенче елга да ураза тотачакмын диеп. Шуңа күрә бу яктан, әлбәттә, без күңелсезләнәбез, әлбәттә, безнең күңелдә шушындый күңелсезлек. Һәм сахабәләр алар бер-берләрен күргән вакытта гает көннәрендә әйтәләр иде: Тақаббалаллаһу минна ва минкум, Аллаһы Тәгалә бездән һәм синнән кылган изге изге гамәлләребезне кабуллардан кылсын, диеп алар әйтәләр иде. Шуңа күрә хәерле була бер-береңне очраткач, бер-береңне күргән вакытта Тәкаббәләллаһу минна вә минкә яки Тәкаббәләллаһу минна вә минкум диеп әйтү, Аллаһы Тәгалә безнең һәм сезнең кылган изге гамәлләребезне кабуллардан кылсын диеп. Шушында сөйләгәннәр белән җәмәгать барыбызга да вәгазьләнеп, яшәүләребезне Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Башка Рамазан айларын да күреп, башка Рамазан айларында да һәм башка вакытларда да изгелекләрдә булып, гөнаһ хаталардан ерак торырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсен. Инналлаһ ва малаикатаһу юсаллуна алан наби я әйюһәлләзина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибраһима ва аля али Ибраһима иннака хамидун маджид. Аллаһумма барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибраһим ва аля али Ибраһим иннака хамидун маджид. Акимус салах.